Тапшыруның матур бер сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең күркәм туган көнен Пермь шәһәрендә дөньяга килгән милләттәшебез Шайдуллина Наилә Шарипзян кызы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны ихластан яраткан кызлары Альбина, Эльвина, Гөлнара, Диана, киявләре Ренат, аныклары Регина һәм тормыш иптәше Ирек, Руслан, Тимур, Камила, аныкчалары Кәрим котлыйлар. Безнең иң кадерле, иң газиз кешебез 1959 елның 21 февралендә гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмәгә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез, сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала аныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Безне, 4 кызыңны бер ялгызың итагатьле итеп тәрбияли алдың. Барыбызны да башлык күзле итәргә тырышасың. Әнкәебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул гади тормышта үзен гел камилләштереп яши, һәм бар яктан да безгә гел үрнәк күрсәтә. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән саен күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, бар борчу кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган саен йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Наилә Шарипзяновна, машаллаһ күз тимәсен, бик тәүфыйклы бала аныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз.
шүрә